Барс Медиа компаниясы тәкъдим итә. Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң ире компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәр вакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. Голубятник Бурама 20А. Телефон 19 14 66. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Барс Медиа тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 19 79 79. Рәхим итегез. Микрофон кабызга.